Qozanda танк училищесі янында махсус блокпост жайылдырылған. Қорқынышсыздықны тәмин етуінің яңа ұсуллары нендей? Хәбәршібіз үйренді. Тынычлык урнаштыручылар лагерына һөҗүм итәләр. Команда буенча солдатлар үз урыннарыннан коралдан ут аша. Буш патроннар белән ату күнекмәләре уңышлы узды. Шартлы дошманның пехотасы, техникасы юк ителде. Бригада әлеге күнекмәләрне өйрәтүләр вакытында күрсәтә. Бу хәрбиләр төрле урыннарда тынычлык урнаштыру миссиясендә дә катнашкан. Это учебное место воссоздано на основе... Әлеге өйрәтүләр урыны Карабактагы кебек тулысынча кабат торгызылды. Барлык шартлар да шундагы кебек охшаш. Казанда коллектив иминлек турында килешү оешмасы вәкилләренең уртак өйрәнүләре уза. Анда Россия, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Таҗикстан һәм Әрмәнстан хәрбиләре катнаша. Хәрби эштә камиллекнең чиге юк. Шуңа күрә коллегалар белән теләсә нинди аралашу, яңа белемнәр алу, тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге ул. Казан танк училищесі полигонында ачылу тантанасында хәрбиләрне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов сәламләде. В ходе учения мы увидим, как совершенствуется выучка и мастерство командиров и солдат, формируется новый подход к современному применению миротворческих сил ОДКБ. Ахырына кадәр тынычлык урнаштыручылар блокпостларда, кочаклар лагерьларында күнегүләр үткәрә. Гуманитар йөк салынган колонналарны озата, биналарны яулап алуда катнаша. Ания Гыйбадуллина, Вадим Струминский, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары.